Казан сөйлей. Хайырлы көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. 15 сәгать 10 минут. Сез Татарстан радиосының шимбә тапшыруларын тыңлыйсыз. Хәзер сезнең игътибарга Гаяз Исхакыйның «Ул әле өйләнмәгән иде» дигән әсәрен тәкъдим итәбез. Әсәр Шакир укый. Беренче өлеш. Беренче танышу әле һаман аның хәтерендә. Алар театрда таныштылар. На земле весь род людской чтит один кумир священный. Он царит над всей вселенной, тот кумир телец золотой. В умилении сердечно прославляя истукан, люди разных каст и стран пляшут в круге бесконечном, окружая пьедестал, окружая пьедестал. Сатана ликует там, сатана ликует там, ликует там. Урыннары бергә туры килгәнгә, артистлар уйны, музыка хакында сүз алыштылар. Спектакль беткәч, театрда башлаган сүзләрен дәвам иттереп, бергә урамга чыктылар. Ул рөхсәт берлә Марҗаны озатырга китте. 2 катлы агач игә җиткәч тә, Марҗа: "Менә минем ием, рәхмәт озатуыгызга" дип кулын сузды. Юлда сөйләүдән Марҗаның театрга шактый йөрүе мәгълүм булганга, Шәмсетдин: "Бәлки, әле тагы күрешербез. Мин театрда еш булам, кичләрен эшем юк." Мин дә театрда еш булам. Мин әле менә Пиковыйдамга барга йөрим. Мин шул менә Александринкага билет алган идем. Грозагамы? Әйе. Минем дә бит аңарга билетым бар. Алар бер-берсенә чыгарып, ми өчендер билетларын да күрсәттеләр. Урыннары бергә үк булмаса да, билет икесендә дә галерканың сул ягы булды. 3нче көнне Александринкада икесе дә иске танышларча күрештеләр. Пәрдә араларында бу юлы бер буйдан бергә йөрделәр. Артистларның уенын тикшерделәр, бергәләп Островскийны мактадылар. 3нче пәрдә арасында Шәмсетдиннең тәкъдим итү буенча лимонад таштылар. 4нче пәрдәдә күрше белән урынны алмашып, янәшәдә утырыштылар. Театрдан чыккач, Шәмсетдин аның исеме Анна Васильевна икәнен, 2 ел элек ирүлгәч, ире урынына сатучы булып калганын, хәзер киемнәр кибетендә приказчик икәнен, иши пышканнан театрга йөрергә, вечерларга барга ярата торган күңелле хатын икәнен аңлады. Булар урамга чыкканда Петербургның кыска көне бетеп, эңгер-меңгер вакыты кергән. Урамнарга фонарлар ягылган иде. Аяк асты тайгак, халык бәрелүчән сугылчан булганга, Анна Васильевна чыккач та ук үзе Шәмсетдинне култыклады. Менә Анна Васильевнаның урамына җитә башладылар. Ул борылды да: "Әйдәгез, миңа чәй эчәргә кирәк" диде. Шәмсетдин рәхәтләнеп кабул итте. Ишек ачылды. Анна Васильевна үзе алдан китте. Шәмсетдин киемнәрен салырга да өлгермәде. Анна Васильевна: "Рәхим итегез" дип, коридорның ишеннән килеп чыкты. Шәмси кирип баскач та аптырабрак китте. Озын гына биек кенә бүлмә. Тәрәзәсендә ап-ак пәрдә, уң якта ак кына караватка 7 ак мендәрләр игелгән. Ап-ак юрган белән өртелгән. Сул якта зур гына диван аксыл киемнәре белән һаваланып тора. Тәрәзә янында зур гына стәл, аңарга ап-ак скатер җәелгән. Шәмси акыртын гына кәнәфигә утырды.
Аның шул кәнәфидә, әнә шул йомшак, ап-ак урыннарда ятасы, югаласы килде. Ул арада булмады, Анна Васильевна иске киемнәрен салып ташлап, кичкенә генә ак алъяпкыч бәйләп өлгереп, чәй урыны хәзерләргә тотынды. Кабытыннан алып, печенье кебек нәрсәләр куйды. Варенье савытына әллә кайдан казынып варенье тутырды. Бер тәрилкәгә дөге сумсалары салды. Матур гына савыт белән май, сыйыр утыртты. Самавыр килеп, чәй янына утырганда, Шәмсетдин үзенең кайдалыгына хайран булып калды. Чын, бу шул Анна Васильевна үйеме? Шул айына 30 тәңкә ала торган приказчик үйеме? Ник соң ул айына 60 сум алса да, өендә яме юк? Ник соң ул бүлмәсенә Анна Васильевна кебек 10 тәңкә түгел, 18-не түләсә дә, этабзар кебек күренә? Ул чәй ясый башлады. Чәй тәмле, аш суы әйбәт. Сүз ара сүз китте. Шәмсетдин белмәенчә дә үзенең тормышын, бөтен нәслен сөйләп бирде. Кичкә кадәр утырганын тоймый да калды. 4-нче, 5-нче очрашуларда ике тарафтан да теләшеп, вәгъдәләшеп булды. Әмма ләкин мөнәсәбәтләр һаман дуслык, иптәшлек даирәсеннән узмады. Көннәр узая төшеп, кояшлар язга таба карый башлагач та, Шәмси белән Анна Васильевна кышның матурлыкларын чынлап та татып калыр өчен, кавышыр өчен, ачык һавада саф авыл тормышында көнне уздыру өчен иртәнге поезд белән Финляндиянең Таулар станциясына юнәлделәр. Чаңгалып, зур, киң күңел өстеннән бата шума йөгерделәр, чаптылар. Ирәнмәгән аякларда чаңгы батты, кыйыкланып карын кисте. Булар тагы торылдылар, тагы киттеләр, тагы аудылар, йыгылдылар. Дәрт белән, кәеф белән вакыт үткәнне, арганны сизми дә калдылар. Күлнең ар башына җитеп, хәл җыярга утыргач кына, бөтен өсләре ар, боз белән капланган белделәр. Анна Васильевна арыйда төшкәнгә, кулга кул тотынып, акыртын гына, тын гына өйгә кайттылар. Өйгә кайтып керсәләр, кичкенә генә кунак бүлмәсенә зур караватка 2 кешелек урын хәзерләнгән. Иртәгә юыныр өчен сулар, ап-ак сөлгеләр куелган иде. Киң урынга икесенең дә бердән күзләре төште. Икесе дә бу ни дигән кебек карадылар. Берсенең дә күңелендә, гакылында юк, булай ярамый дигән сүзне әйтерлек уй вә фикер тумаганга, икесе дә шул иттифакыйлыкка буйсындылар. Иртә белән кофе эчкәндә берсенең күзенә берсе карашырга тартынсалар да, поездга өлгерсәк кенә ярар дип ашыгып барганда аныдан уттылар. Шәһәрдә икесе 2 вагонга утырышканда бик дусларча күрешеп, матур гына аерылыштылар. Үзе генә калгач, Шәмсетдиннең башына бу ни булды соң әле? Я, җитәр инде. Бик күп фәлсәфә саттык, берни булмады. Мин өйләнмәгән егет, ул бер хөр хатын. Ва шуннан соң буларның очрашулары тагын шул юлда дәвам итте. Шәмси һәр вакыт үзен өйләнмәгән, җае туры килгәндә өйләнәчәк бер егет дип хис итүдән туктамады. Ва шуның шулайлыгына һичбер вакытта Анна Васильевна да сүз кайтармады. Кыяфәте, кыланышы белән белдермәде. Ул һәр вакыт
трамвай үшін, театр үшін, ерліге барған жерінде ашаған үшін, өзі үшін мұтлақа төлеушен болды. Яз жетіп, Петербургның иксіз-шексіз сасылары, тузаннары дүнияны сарып алғаш, зор шәһәрнең бәхетле бәндәләре җәйләүләргә, авылларга китсәләр дә, Шәмси дә, Анна Васильевна да эссе көннәрдә бер үк магазиннар эчендә утырдылар. Тузанлы төннәрдә дүрт ягы дүрт дивар белән капланган таш капчык кебек бүлмәчекләрдә җәйләрен үткәрделәр. Язның матур көннәрендә, июнь, июльнең чәчәк, үлән, гөлгә баткан көннәрендә хуҗалары зур приказчиклары хәл җыйган, тын алганга, булар икесе дә шәһәрнең ике очында, ике магазинда дивар сакладылар. Икесе дә арган, икесе дә бу тормыштан туйган булганга, шул бер айны бергәләп җәйләүдә торырга карар бирделәр. Анна Васильевна үзенең bir-iki көн бушлыгыннан файдаланып, тимер юлдан 10-12 чакрымнар бер җирдә, зур күл буенда, нарат урман эчендә, кичкенә генә, пөхтә генә бер даш алып кайтты. Вә көне буе кибеттән кибеткә йөреп, бер айга җитәрлек йөрәк яракын тияп, Шәмсине көтмәенчә күчте дә китте. Иртәнге поезд белән Шәмси корзиналар, чемоданнар, мендәрләр төянеп, Мустамаки станциясына килеп төшкәндә, Анна Васильевнаны платформада тапты. Аның йөзенә әллә нинди кызару чыккан. Күзләрендә шатлыкны яшерә алмаенча нур түгелеп тора. Йөрүенә, кыланышына тизлек, егетлек кушылган. Ул Шәмсине синнән шул шәһәр исе килә дип каршы алды. Үз алып килгән фин арбасына иберләрне тиятте дә юлга чыктылар. Кичкенә генә фин аты юлдан йомгак кебек тәгәрәргә тотынды. Ат кызуланганнан кызуланды. Юл урман эченә кергәннән керде. Тынлык Шәмсинең бөтен әгъзаларына, тамырларына кадәр үтте, сеңде. Ат курчак кебек даш янына килеп туктады. Анна Васильевна тәтиләрен күрсәтә торган бала кебек иң әүвәл Шәмсигә дашны күрсәтте. 3 бүлмәле дашы. Шәмси шуның үзләренеке булуына ышанмады. Бер карады, ике карады. Шул дашыда икәүләп эш эшләмәенчә тик торырга, хәл җыярга көчләре җитүенә инанмады. Җәйләп яткан күлгә төште. Ул аш эчәсе килгәннән унтып, кыйну дәртенә чумды. Анна Васильевнаның корзинадан чишеп, күлмәк ыштыннар алганында көтмәенчә суга чапты. Авызына килгән әллә нинди татарча җырны җырлый чишенде, сызгыра суга керде. Әллә нишләгән кебек кычкыра, тавышлана, йөзде, чумды, бакырды, бакырдады. Шәһәрнең крахмаллы күлмәкләрен салып ташлап, Анна Васильевна хәзерләп куйган җәйге җиңел күлмәкне киенеп, аякка шәпелдәвек киеп, терраска хәзерләнгән чәй янына әкрен генә килеп утырды. Килеп утыргач та үзен дашыда итеп хис итте. Чәй янына куелган, идә пешерелгән кара җиләк бәлеше белән суганлы йомыркалы сумсалар шул фикерне тагы ныгытты. Шул пөхтә аш яны, шул матур өйне бер мәртәбә күздән кичереп,
шул ят маржага, шул кыска гомерне, шул кадәр матурлау өчен ни дип рәхмәт әйтергә белмәенчә, Анна Васильевнаның күзләренә карады. Анна Васильевна шул карашларның ни икәнен аңлаган кебек, син разый диде. Шәмси сүз белән әйтеп аңлатырга көче җитмәгәнгә, Анна Васильевна бик озын иттереп, озак итеп суырып үпте. Пирогларны мактый-мактый, ашый-ашый, иксез-чиксез чәй içте. Әллә ниләр сөйләде, әллә нигә уйныйсы, көләсе килеп китте. Ул Анна Васильевна белән куш уйнады, качыш уйнады, ту уйнады, таган атынды. Эт булып, арып беткәч кенә, хәл җыяр өчен генә ятса да, тиз ирегәнен, йокыга киткәнен сизми дә калды. Йокладыңмы? Аш өлгерде. Тор. Аш хәзер. Тиз бул. Әнә су. Шәмси салкын су белән юынып, тәндәге ялкаулыкларны өстеннән төшерү өчен кызу-кызу хәрәкәтләр ясаганда, Анна Васильевна миләш төбендәге өстәлгә аш урыны хәзерләгән. Аппак ашъяулык өстенә тәрилкәләр, чәнчкәләр, салфетлар куйган иде. Мин сине монда финча ашатырга уйладым дип, беренчегә салкынча тузлы гөмбә бирде. Шул белән ашар өчен гөмбә кыстырып ясаган сумсалар китерде. Шәмси икенче тәрилкә ит шулпасын тутырып салганны күргәч, ашыкмы әле, тагы аш бар. Капыл туеп калмады диде дә, үзе ашханәдән барып, лимон белән кыздырылган форель балыгы алып килде. Менә бу шул күлнең балыгы. Син йоклагач кына алдым әле. Бер балыкчы үтеп бара иде. Шәмси форельдән артыграк капкалый башлагач, Анна Васильевна тагы туеп куйма дип, ашханәгә барып, бәрәңге белән кыздырылган тәкә ите китерде. Аз гына тузланган, кичкенә кыярлар куеп, Шәмсигә үзе салып бирде. Аш ашалып беткәч, кара җиләктән ясалган кисәл салып, куе каймак белән кыендырып бирде. Шәмси ашап бетергәч, тагын берне салып бирде. Менә кояш урман артына яртылай яшеренде. Шәмси белән Анна кимәгә төштеләр. Шәмси акыртын гына ишә-ишә Аннага күзен ташлады. Син нәрсә уйга калдың? Калмадым. Мин тормышның рәхәте тәменә баттым. Сөйләү, тавыш, сүз бу матурлыкны мыскыл итә диде. Үзе елмайды, аппак тешләре айга каршы көлде. Үзе тагы уйга, кәефкә чумды. Шәмсинең теле сөркелмәкче, авызы сөйләмәкче, аяклары биемәкче, куллары бутамакчы булды. Аның күзе тагы Аннага төште. Ул аның йөзендәге моң, күзендәге дәртне аңлады. Шәмси бердән ятрәк иттереп ишкәкне батырды. Кимә селкенде, су шадраланды, Анна башын борып, ни булды дип карады. Ул батырайып китеп, сызгырып җибәрде. Әллә качан ишеткән бер башкорт җырын хәтерләде. Озын иттереп, моңландырып көйләргә, җырларга тотынды. Тавыш ачык күл өстендә тәгәрәп китеп, урманга барып керде. Урман ху дип сузып җибәрде. Ул бер кидән икенчегә, өченчегә күчте. Ләкин бугаз һаман туймады. Җырлыйсы килү бетмәде. Менә Анна Васильевна җырларга тотынды. Ул ничкә генә моң гына тавыш белән вечерний звонны сузды. Кимә борны белән төртелеп комга терәлде. Шәмси тиз үк сикереп төшеп, һаман җырлый, һаман кили. Анна Васильевнаның торганын көтмәенчә,
аны кырыйга тартып чыгарды. Кимедән чыккач, алар бер-берсенә тотынышып, бик озак карап тордылар. Һәм кинәт икесе дә бердән "Әйдә, кыйнабыз" диштеләр. Шәмси киемнәрен салып, пөхтәләп кимәгә куеп өлгергәнче, Анна Васильевна тын суда эзләр калдырып, күлгә таба атлады. Тылымлап үрелгән чәчләрен башына урый-урый, тезгә кадәр суга керде. Шәмсигә борылып, су сипте. Су бөртекләре энҗе кебек ялтырашып, Шәмсинең тәненә тиеп, аны чиркандырды. Ул "Әй" дип кычкырырга өлгермәде, Анны кушучлап су урыта башлады. Шәмси кырт чаккан кеше кебек, бөтен көче белән дибер-шатыр суларны актарып, Аннага бара башлагач та, балык кебек оста, фәрештә кебек җиңел Анна суга кергәннән килә барды. Шәмси никадәр бөтен көчен сарыф итеп алган тылса да, ул һаман Аннага якынлаша алмады. Менә су тирәнләнде. Шәмси авызына, борынына, колагына кергәненә карамыйча, тынчыгуына, тынып бетүенә карамаенча, һаман якынлашты. Тагы кулым җитә дигәндә генә Анна суга батты. Аягының бармаклары белән Шәмсинең аркасына тиеп, кытыкландырып китте. Шәмси аның артыннан чумды. Анна судан чыгып, тын алырга өлгермәде. Шәмси аның биленнән тотып алды да, су өстендә аны фыш-фыш әйләндергә тотынды. Чәчрәгән су бөртекләре энҗе кебек ялтырап, аның аксыл тәнен бизәделәр. Көмеш тавышы, серле көлүе, аның җибәр дип кычкырулары бөтен урманга яңгырадылар. Шәмси оста көрәшче кебек аны ыргытып җибәрде. Ул сикергән балык кебек әкрен генә аркан йөзеп китте. Алар бик озак бергәләп йөзештеләр. Берсен-берсе куыштылар, узышып чумыштылар, узышып йөзештеләр, йөгерештеләр, тагы су сибештеләр, сулыштылар, тәннәре кызарды, күзләренә ут йөгерде. Сулышлары авырайды, күкрәкләре кысылды, ардылар. Кибәр кипмәс, берсенә берсе тотынып, чаба-чаба йөгә менделәр. Әле дә хәтеремдә. Кыйнып кайткач, әнисе карабыдай белән чәй эчерә иде. Җомгадан соң яңа бәрәңге белән тәкә шулпасы, тәкә тутыртмасы белән сыйлый иде. Инде аңарга әллә никадәр вакыт үтте. Ул чакта Шәмси малай иде. Аннан соң шәкерт булды. Казанның Ысул Җәдид мәдрәсәсендә укыды. Менә шулай итеп 5 ел гомер үтте дә китте. Забастовка җылы җитте. Урамнарда әллә нинди яңа көйләргә җырлыйлар, әллә кемнәрне тиргиләр, ачуланалар, әллә кемнән үч алмакчы булалар иде. Бөтен дөньяга үч алу, кирәген бирү хисе тулган иде. Шәмсиләр дә забастова киттеләр. Шунда ачуны китереп биргән хәлфәләрдән Чуаш хакимне кыйнап алдылар. Бер дә кирәге булмаса да, тәмәке тарта торган чыланның тәрәзәсен ваттылар. Аш вакытында имәлле тарелкаларны өйгә эченә ыргыттылар. Кашыкларны сындырып ташладылар. Шуннан соң күп яттык без мәдрәсәдә, уйламадык бер нәрсә дә дип, бик каты җырлап таралдылар. Бер нәрсә бирмәгән, гомерләрен әрәм иткән мәдрәсәдән кытылуларына синә киттеләр. Көн үтте, атна үтте. Инде нишләү хакында көндә мәҗлис ясадылар, киңәш иттеләр. Бер нәтиҗә чыкмады. Ярый әле пароход төште дә, төрлесе төрле якка таралдылар да беттеләр. Кайсылары фәс киеп, милләт хезмәтчесе буларак керештеләр. Кайсылары бухгалтерия курсларына киттеләр. Кайсылары кара күлмәк киеп, кайыш тагып алып, аттестат зрелостька хәзерләнә башладылар. Шәмси дә шулар арасында булды.
Ул да тунын сатып, самавырын ломбардка салып, Астраханьга төшеп китте. Үзен бухгалтер дип, бер галантерейный магазинга конторага эшкә кирде. Ләкин бер атнадан ук белүе эшкә ярамаганга сатучылыкка күчте. Анда да артык эш эшләргә булмаганга, кыргыз ишенә мүлдәкәлеккә, ягъни мөгаллимлеккә чыгып китте. Ул да бик тиз туйдыргач, җәйгә җыйган акчалары белән зур бер шәһәргә килеп, бухгалтерия курсларына кирде. Инде менә төрле җирләрдә бик интегеп йөри торгач, ниһаять Петербургка килеп, бер яһүднең фирмасына эшкә кирде. Ул менә шунда 4нче ел хезмәт итә. 4 ел инде менә авылына кайтканы юк. Шундый көз көн иде. Юк, соңрак иде. Халык та кырдан кергән иде. 3 ел йөреп, Шәмси йортларына кайтты. Әтиләре, әниләре сөенделәр, шатландылар. Угыллары урыс булган дип, җар буенда сөйләгән хәбәрнең дөрес түгеллегенә шатландылар. Тәкә суеп, хәзрәтләр керттеләр, кунаклар чакырдылар. Булай йорт-җирдән китеп, азып-тузып йөрмәс өчен Югарыш Вахитның кызын алып бирмәкче булдылар. Шәмси разый булмас дип уйлаганнар булырга кирәк. Моңарга белдермәенчә яучы җибәрделәр. Моңарга белдермәенчә туй көнен биреләделәр. Моңарга белдермәенчә колак сөенече алдылар. Урамда ишетеп кергән сүз белән Шәмси зур тавыш куптарды. Атасының рышуына, анасының елавына карамаенча, иләнмәвен бик ачык итеп сөйләде. Картлар һаман булай гына әле, үтәр әле дип үз юлларын дәвам иткәнен күргәч, төнлә торып, җәяүләп тимер юлга чыкты. Шул китүдән менә китте. Әйе, аңарга хәзер күп булды инде. Хәзер ул өйдә булса, ни булыр икән? Даш ягыннан тиз бул, кофе өлгерде дигән тавыш ишетелде. Әйе, хәзер менә җирдә, ят илдә, белмәгән, күрмәгән бер марҗа белән дачада хәл җыям, яшьлек үткәрәм. Теге вакытта Вахит кызы Миңлесафага өйләнгән булсам, 40 итәкле Миңлесафа шул кадәр ят булып китте. Ул шул фикернең башына килүдән көлеп җибәрде. Шуларның барсыннан бер юлы котылыр өчен, арулыгым, паклыгым, исәнлегем, саулыгым дип суга утырып чумды. Тагы чумды. Өченчесендә ул ихтиярсыз итеп, озак итеп чумды. Шул сүзләрне әйткәндә, аның тавышы әллә нинди йомшара төште. Аңарга балалык кушылды, сафлык, гөнаһсызлык буяу бизәлде. Арулыгым, паклыгым, исәнлегем, саулыгым. Менә бит. Шул сүзне аңламый. Аңламый. Русчага тәрҗемә итсәң, аны ничек тәрҗемә итәсең? Марҗа шул. Марҗа. Әйе, марҗа. Әллә аның кәефе китте. Әллә нидән разый булмады. Марҗа белән тору. Әйе. Марҗа белән тору начар инде. Ләкин бит бу тору түгел. Бу 2 яшь кешенең җәйләрен бергә үткәрү генә, яшьлек рәхәтен бергә бүлешүләре генә. Ярар. Фәлсәфә җитәр. Ел буе эшли эштә чыккан кешенең елның бер генә аенда үзенә үзе хуҗа булып, үзе теләгәнчә гомер итәргә, булдырылган кадәр тормыштан алачак ләззәт тәмне күбрәк алырга хакы бар. Әйе шулай. Аның ачыклыгы, тәмле кофены оста итеп ясап бирүләре,
шәй янындагы сыйлары бик тиз фәлсәфәне оныттырды. Көн үткән сайын Шәмси тик ятуга керә барды. Көн үткән сайын аның табигатында кунак булып кадерләнү хисе үсә килде. Үзе шитырган эшләрендә берәм-берәм Анна Васильевнага йөкләде. Көн үткән сайын Анна Васильевнаның эше күбәйде. Көн үткән сайын ул йорт эшенә бата барды. Шәмсинең тегелгәннән бирле инә күрмәгән күлмәк ыштанын актарып ыргытты. Аларның төзәтәсен төзәтте, ямыйсын ямады, каптырмалар, тимәләр кадады, баулар такты. Яле Башкорт кантоны рәхим итеп, үзегезне киендерергә рөхсәт бирегез әле дип, Алланың биргән көндә аның күлмәк ыштанын алыштырды, тирги-тирги һәр көн аның ботинкасын чистартырга утыртты. Bütün кирләрне юып, артык-пыртыкларны җыя башлады. Китәргә вакыт җиткәч, икесенең дә әйберләрен аерым урнаштырды. Үзе барып, Финнән ат алды, әйберләрен төятте, кагаз алып килеп Шәмсигә тулы бер хисап күрсәтте. Менә сиңа шул кадәр төшә, миңа шул кадәр. Хисап нәрсәгә? Бергә торган, бергә беткән дип Шәмси кычкырса да, ул калган акчаны аның кесәсенә көчләп салды. Мин үзем өчен тордым, үзем өчен рәхәт күрдем, үзем расходын тоттым. Син үзең өчен үпкәләшмәскә теләсәң, озын сөйләмә дип сүзне бетерде. Шәһәргә кайтып җитеп, шул тар бүлмәгә кергәч кенә, тагын шул әчеле-төчеле шәһәр исен исни башлагач кына, Шәмси айнып китте. Иртәгә иртүк торып магазинга чыгарга булганга, сәгать 10-нан ук урын җәйеп ятса да, йокыга китә алмады. Урыны каты күренде. Әллә нәрсә ачы кебек тыелды. Әллә нәрсә тар кебек сизелде. Ара әйләнде, бир әйләнде, күзен йомды, уйга чумды, санап карады. Йөзгә җитте, үтеп китте. Күзе шар кебек ачык торудан туймады. Ут яндырып, урыннан кандала борча юкмы дип тинтү ясады. Берни таба алмады. Ул иртәрәк ятты махырысы, бераз йөреп кирим дигән булып, киенеп, идән чыкты. Үзенә үзе җавап бирмәенчә, Анна урамына таба китте. Көн артыннан көн үтте. Тормыш үз юлына төште. Кыш буе икесе дә дачадагы тормышны төштә күргән кебек кенә сагынып сөйләделәр. Яңа ел бәйрәмнәрендә Анна Васильевна әллә кая Владимир губернасына әнисе белән күрешергә китте. Шәмси шул вакыт шәһәрнең ару гына сәүдәгәрләренең кызлары белән танышты. Кайсы берсен иләренә озатты, уен көлке сөйләде, белмәмешкә салынып, бер дә өйләнмәгән егет дигән кебек итеп үзен куйгалады. Кара гына кашлы, йомры гына бер мишәр кызының бераз диккатендә җәлеп итте. Тукай шигыре дип сөйләгәндә, әлеге кыз Тукай кем соң ул дип Шәмсине хайранга калдырды. Тукайның кемлеген, хәзер кайда торганлыгын белмәгән бу татар кызының кай төшендә татарлыгы яшеренгән. Ул әнә теге кызны күрәмсез? По-моему, аның кофтасы материадан эшләнгән. Зур борынлы кешегә килешеп бетми дип татарлык изен күрсәтте. Анна Васильевна кайткач, бер көнне Шәмси аңарга үзенең невеста эзләргә теләвен аңлатты. Ва кичәдәге күргән кызлар хакында сөйләде. Анна бик диккать белән тыңлап, әлбәттә кирәк, сиңа инде өйләнергә вакыт җиткән, ләкин карап алырга кирәк. Менә мин дә карашыйм әле диде дә, шул сүзне кыз эзли торган энесенә тутасы әйткән кебек әйтте. Ва театрга баргач та Шәмсидән аерылып китте. Бар, иркеңдә йөр, миңа бәйләнеп торма. Кайткандара күрешербез әле дип читкә китте. Шәмси бик күп кызлар белән танышты,
бик күсе белән сөйләште, бийде, танцевать та итте. Әдәби кичә башлангач, татарча җырлар, музыкалар киткәч, Аннаның барлыгын да онытты. Ләкин танцевать итүче парлар арасында бер татар студенты белән Аннаны күргәч, күңеленең әллә нинди бер җире жу итеп китте. Кыш үтә барды. Шәмси өйләнәсе иде дип һаман сөйләнсә дә, үз эзләгәне табылмаганга, һаман шул юлда тора килде. Ләкин язга табарак Анна Васильевна көтмәгәндә урыннан чыгарга карар бирде. Шәмси ник дип җидәтсә дә сәбәбен әйтмәде. Менә бер көнне кич белән Анна Васильевна бер хат чыгарып ыргытты. Шәмси хатның башыннан ук эсселе суыклы булып китеп, шөбһәләнеп Аннага карады. Бик йомшак сүзләр белән башланган хат барган саен тирәнәя, зур мәхәббәт юлына барып җитә вә ахырдан дуслык, бергә торуны тәкъдим итү белән бетә иде. Шәмсинең укып чыгуын көтеп торган Анна Васильевна: "Аңладыңмы? Бу менә минем хуҗам хаты. Ул бәйләнә башлаганга инде ел тулды. Моңа әле уен көлкегә генә алып килгән идем. Бүген менә конторга кергән җиремнән тотып төшмәкче булган иде. Кичкә кутылып чыктым. Магазинга чыгуым белән халык алдында кайчыларын битенә бәрдем дә чыгып киттем. Хәзер мин анда мәңге барачак кеш түгелмен", диде. Шәмси аптырабрак калса да, вә үзенең жалованиесе тагын быел 15 сумга артканга, икесенә җитәрлекне сөйләде. Ләкин Анна авызын да ачтырмады. Икенче көнне үк эш эзләргә тотынды. Иртәдән алып кичкә кадәр магазиннарга, кибетләргә, конторларга хатлар язды, телефоннан сорады. Барып белеште. Ләкин никадәр тырышса да урын таба алмады. Ахырдан 25 тәңкәлек кенә бер урын тапты. Кыш кергәч тә Шәмси тагы өйләнү уен алга сөрде. Берничә туташлы мөселман гаиләләренә барып йөри башлады. Бер мәҗлисме кичә булдымы, шунда туташлар белән танышмакчы, үзен танытмакчы булды. Шәрик кичәсендә бик ихлас белән поляк кыз артыннан йөрде. Бер казан кызы белән танышып алып, бер мәртәбә театрга да барды. Ләкин юлында чыраган кызларда Шәмсинең теләгәне булып чыкмаганга, эш һаман әле сыңайтыла килде. Яз көне март айлары җиткәч тә, Шәмси көннең һәйбәтлегенә кызыгып, җәйге пальтадан диңгезгә кояш батканны кимә өстендә күрер өчен кимә белән суга керде. Кояш баюның матурлыгын карый, аркасы буйлап җил үткәнне сизми дә калды. Шәмси салкын тиеп, бик каты авырырга тотынды. Анна Васильевна Шәмсине күреп коточты. Вә бик тиз доктор китертеп, авыруны белдертте. Шәмсидә плеврит башлаганлыгы бик чынлап карамаганда, тырышып даруламаганда, ютәл авыруына күчәчәге мәгълүм булды. Анна Васильевна эшен ташлады. Үзе көне-төне яныннан аерылмады. Авыруны төннәрдә ашату чиртү өчен һәр вакыт янында булырга кирәк булганга, күрше бүлмәгә күчеп килде. Шәмси бераздан терелә башласа да, бик чынлап карарга кирәк булганга, ашау ичүдә бик сак булу тиешле булганга, аш-суны үзе хәзерләргә, үзе пешерергә тотынды.
Шәмси май башларында тирелгән кебек булса да, үзе бик зәгыйф, көчсез булганга, докторлар чынлап тазарыр өчен кымызга барырга мәслихәт тапканга, Шәмси никадәр авылга әтиләренә генә кайтырга теләсә дә, Анна Васильевна бөтен көчен, куәтен кымызга илтергә сарыф итте. Анда да үзем генә барам дисә дә, Анна Васильевна көчләп кебек бергә китте. Кулында акчасы аз булганга, җәйге киемнәр тиктермәде. Язу машинасын, вак-төяк алтыннарын ломбардка салды. Пароходта килгәндә кич җиттеме, аз гына юешлек сиздеме, Шәмсине каютка кертте. Аңарга кием кигезде, күлмәген алыштырды. Капризлы бала артыннан йөргән кебек йөрде. Уфага килеп җиткәч тә, анда барып сорашып, монда барып белешеп, шихотчылар барып торган читтәге бер авылны табып, Урал итәгендәге тимер юлдан 40-50 чакрым кешесез, кымызчысыз бер урынга алды да китте. Шәмсиләрнең Умарта аланы янындагы тора торган өйләре торыр өчен салынмаган иде. Ул илгәре Умарта сөюче Мәзин абзыйның Умарта арамнары, кәләсләрен, битлекләрен, калакларын, тубалларын, кырт азыкларын куяр өчен генә ясалган иде. Шуның өчен тәрәзәсе дә бер генә, мич учагы да юк, җиһазлары да бер сәке белән баллар куяр өчен ясалган шүрлектән гыйбарәт иде. Тирә йөнендә кыймасы да, читәне дә юк иде. Кичкенә генә тәрәзәдән күзгә тау итәгендәге тирәкләр, юкәләр, карамалар, имәннәр, каеннарга бәрлә-бәрлә яшеллек уртасыннан бырбаланып ага торган дим суы күренә. Күз алдына ям-яшел үлән диңгезе килеп баса. Аның очы-кырые күренми торган, иңе буе кая барып терелгәнен сизелми торган, өсте кызыллы-каралы, аклы-чуралы, сарылы-сырлы, аллы-гөлле чәчәкләр белән бизәлгән. Аның бер почмагында түгәрәк кенә күл, йөзек кашы кебек мөлдерәп тора. Еракта сыйык кына сөрөмгә бөркәнгән таулар күренә. Уңда-сулда дим суы куа торган кияүеннән качкан башкорт кызы кебек, әле арасына кирип пускан, әле бүредән, төлкедән куркып чаба торган куян кебек, болын буйлап сузылып киткән. Аның югарыга табан, түбәнгә табан бырмалануларында озын гына манараларын күккә күтәреп, сыйык кына башкорт авыллары сибелгәннәр. Диңгез эчендәге кичкенә утраулар, атаулар кебек, алар акка буяган озын морҗалардан зәңгәр төтеннәрне чыгарып яталар. Кичкә таба агачларның шәүләләре озая төшкәч, кояшның үткен күзе зәгыйфләнә төшкәч, тау башына чыксаң, уңда-сулда берсеннән-берсе кичкенә, берсеннән-берсе зур таулар, түбәләр, агачлар белән өртелеп, сулар, күлләр белән бизәлеп, яшел үлән белән капланып, ерактан күренәләр. Кыш-кырт белән тулган урманы, яланы, күбәләкләре, бал кыртлары, инә караклары белән тулган болыны, дөньядагы бөтен тавышларны җыеп сайрыйлар, уйныйлар, дөньяда булмаган бөтен көйләргә ничкә юан тавышлар белән җырлыйлар. Кояш баюга, эңгер-меңгер төшүгә, сандугач сайрарга тотына. Иң элек тау итәгендәге берсе башлый. Аңарга җавап итеп, күрше таудан хәбәр килә. Аларны ишетеп, тауның югарысында, түбәнендә, болынында, яланында, су буенда, су аръягында сайрау башлана. Бөтен дөнья шуның музыкасы белән тула.
Күге җире башын иеп, шуның мәхәббәт шигырен тыңлый. Кыш-карт туктый, дәрткә, моңлыкка чума, бата. Еракта гына, кәкүк кенә үзенең иптәшен сагына. Акрын гына искән җил белән урман хайран булып башын ия. Ул шаулап, гөрләп, сандугачка кул чаба, рәхмәт әйтә. Беренче көннәрдә Шәмси, бигрәк Анна шул һавада исерделәр, шаштылар. Төннәрен йокламадылар. Иртәнге сандугачның сайрауы бетмәенчә тау башыннан китмәделәр. Кымыз беренче көнне үк Шәмсигә ашады. Анна никадәр доктор кушу буенча акрынлап өйрәтергә теләсә дә, Шәмси исен сизү белән Мәзин абзыйның тәмләп карарга китергән кымыздан дустаклап эчәргә тотынды. Атна үтмәде, Шәмси башкорт кебек уйламаенча иртәдән алып кичкә кадәр кымызны шимерә торган булды. Мәзиннең бияләре күп булганга, кымыз мул булды, күп булды, шишәгә сыймады. Стакан кебек юк нәрсәләр белән аның олуглыгы мыскыл ителмәде. Кымыз агач савытларда, сагада гөрләде. Ул шаулый, дустакларга бүленеп ишелде. Ашау-ичүдә бек сәдә кырылды. Мәзин абзый кунакларны һәр көнне яңа суелган кәкә ите белән сыйлады. Авыстай теләгән вакытта кайнаган каймак, сары май, былтыргы балны кызганмады. Хәсүсән атналар үтеп китеп, Анна Мәзиннең кызын русча укыта башлагач, яшь мулла хатынын кул һөнәренә өйрәтә башлагач, буларның кадере артты. Сез Гаяз Исхакыйның «Ул әле өйләнмәгән иде» дигән әсәренең беренчелешен тыңладыгыз. Аны Әсәр Шакир укыды. Тапшыруның режиссеры Әлфия Гыйләҗи, тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, мөхәррире Рөстәм Акъегет. Әсәрнең икенчелеше иртәгә шушы вакытта, ягъни 15 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Казан сөйли. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. 15 сәгать 10 минут. Эфирда Татарстан радиосының якшәмбе тапшырулары. Хәзер сезнең игътибарга Гаяз Исхакыйның «Ул әле өйләнмәгән иде» дигән әсәренең икенчелешен тәкъдим итәбез. Әсәр Шакир укый. Шәмси беренче атнадан ук тазара башлады. Ич атна тулганда бик күп артып, тәмам авыруын онытты. Тау менгәндә армый башлады. Кылган чәчәк атканда, bütün тау буйлары юка чәчәк исенә манчылганда, Шәмси тәмам сәламәтләнеп җитте. Менә җыеннар җитте. Мәзин кызы, Мәзин углы Анна, Шәмси ширекләргә кымызлар тутырып, парад җигеп, җыеннарга йөргә тотындылар. Алар анда ат чапканны, көрәшкәнне карадылар. Кичләрен Курай мәҗлесләрендә хузур булдылар. Ашказар буе башкортларының моңлы дәртләрен, шул яланнар,
шул болыннар ише чыгып тора торган тәфтиләүләрен, сакмар буйларын озын иттереп йөрәктән чыгарып, авыртусыз җырлый торган башкортларның иркенлеге, муллыгы бетүгә сыкрый торган салават көйләрен тыңладылар. Шәмси шуларның içine кіріп китте. Ул башкорт кызлары белән кара каршы бийде. Тау башында, якты ай астында курай тавышына әтнә киенә бийде. Җырчыларга кушылып җырлады. Үзеннән үзе шәһәрдә ишеткән мишәр көйләрен көйләде. Аларны Казанның соңгы көйләренә өйрәтте. Башкортлар белән ярышып, кымыз ичеште. Башкорт картларының сөйләгән Гәрди кантон хикәяләрен, Аримайлыр әкиятләрен, Салаватулла кыссаларын тыңлады. Ул көне буйлары белән үзенең ялгыз түгеллеген, шул үз сахарада, шул үз халкы içендә кунакта торганда моның белән бергә ят бер кеше. Моңарга бик зур хезмәт итүче, моны шихаткадан коткарыр өчен бөтен барлыгын фида итүче кеше Аннаның барлыгын да онытты. Кай вакытларда ул ник мин ялгыз түгел дип куйды. Кай вакыт шул сахаралар, шул таулар, шул кымызлыклар, җыеннар, курайларга ят тора торган Аннаны кайтарып җибәрәм дигән уйга да керде. Ләкин авырый башлаганнан бирле иткән хезмәтләре, аны белә башлаганнан бирле күргән рәхәтләре хәтеренә килеп төште дә коточты. Чынлап Анна китмәдеме дип тирә-юньнән эзләде. Аны барып тапмаенча күңеле басылмады. Ләкин Аннаның монда артыклыгы, ятлыгы башыннан чыкмады. Ярый әле хәзер шулай читтә тора. Әтисе, әнисе белсә бит, котлары очачак. Дус ишетсә бит, дөньяга күренә алмаячак. Аннан бит инде аңарга өйләнеп, үй ясап, бала чагалы булып торырга вакыт. Вакыт. Петербургка кайткач та аерылышырга кирәк тә, өйләнергә кирәк. Анна үзе дә бит бер сүз әйтми. Аңарга инде бик рәхмәт. Бик зур ярдәм итте. Авырудан коткарып калды. 2 ел буена тулы мәгънәле тормыш бирде. Тормышының авыр минутларында дус, иптәш булды. Матур минутларын матур итә билде. Үзен үзе кызганмаенча, каршысына бер нәрсә сорамаенча, рәхәтләрне бүлешә билде. Бик рәхмәт. Бик рәхмәт. Гомергә онытмам. Ләкин мин татар егете. Миңа өйләнергә кирәк. Мәсәлән, шул Мәсин кызы кебек бер кызга. Ләкин Анна кебек дус була белә торган, Анна кебек үз хисабын йөртми торган, Анна кебек гомерендә бер каты сүз сөйләми торган, Анна кебек тормышның һәр борылышыннан тәм ала белә ва һәм тәм татыта белә торган татар кызына өйләнергә кирәк. Ул өйләнә. Чыннан да кемгә? Татар кызы булгач ул инде кара туткыллырактыр. Юк, татар кызларына да бик ак йөзле, саргылт чәчле, зәңгәр күзләре була. Ул менә нәкъ шундый татар кызына өйләнергә тиеш. Өйләнә. Юк, җитте. Кавышу бар, аерылу бар, бала-чага юк. Хуш, дускай, рәхмәт. Петербургка кайткач та аерышабыз. Ул шулай уйлады гына түгел, шуңа хәзерләнде дә. Ва шуны ачык иттереп Аннага сөйләде. Тазарып, сәламәтләнеп, август башы җитеп Петербургка кайткач,
Шәмсинең урынсыз калганы беленде. Җыелган акча даруларга, дуаланырга беткәнгә, Аннаның да урыны булмаганга, икесенә бер бүлмә алып, шунда тора башладылар. Расход аз чыксын өчен Анна үзе аш пешерде. Шәмси газетлар аша, дуслар, танышлар аша урын эзләргә кириште. Көн үтте, ай үтте, урын табылмады, эш булмады. Анна көн эшләде, төнен эшләде. Менә Аллага шөкер, Шәмси урында тапты. Тагы нинди урын? Әүвәлгеләрнең һәммәсенә караганда да эш аз, һәммәсенә караганда да жалония күп. Иң күңеллесе шул, Шәмси бу урында ярты хуҗа. Мөселман сатып алучы белән эш итәчәк. Үзе алыш-биришне караячак. Беренче шәлбәттә аерым бүлмә тоту. Анна белән аерылу шактый авыр булачак. Ләкин мутлака аерылырга тиеш. Акрынлап кына башларга кирәк ва шул фикергә акрын-акрын гына ияләшә башларга кирәк. Яңа елларга таба авылларгамы кайтып килер? Элгәре барып килеп йөрерләр. Акрын-акрын аны сирәкләйтерләр. Аннан соң тәмам хөр кеше булып иләнер, туй итәр, үз хатыны белән, Анна белән торган кебек, тулы күңелле, мәгънәле итеп тора башлар. Әйе, шулай итәр, шулай. Карар бирелде. Ләкин хәзергә һичбер ни белгертмәенчә Аннаны мискенне хәл җидерү. Алдан алган 25 сумны күтәреп, җиләк җимеш кибетенә керде. Алмасыннан, әфлисуннан, йөземеннән, вареньесыннан әллә ни кадәр нәрсә алганнан соң, кондитерга кереп, пирожнилар, кыры сарлар тияде. Чәчәк кибетендә буш калдырмады. Аннан да Аннаның сөйгән ләләсеннән, кызыл гөленнән пөхтә генә бер букет ясатып алды. Һәммәсен күтәреп кайтарлык булмаганга, арбача алып өйгә юнәлде. Шатлыкка чума-чума баскычтан менгәнен сизми дә калды. Урын алдым дип кычкырды. Караватта бетерләнеп яткан Аннаны күреп, бүлмә уртасында катып калды. Ул әйберләрен кая итәргә белмәенчә аптырап калып, аның янына килде. Ни булды? Нишләдең? Анна борылды, сузылды, тормакчы булды. Шәмсияның күзенең йылы-йылы кызарып беткәнен күрергә өлгермәде. Ул тагын кычкырып еларга тотынды. Тагы битәрләнде, тагы үксеп елады. Шәмсинең кәефе бердән югалды. Үзенең алган җимешләре, кыры сарылары, чәчәкләре артык кебек, кирәкмәс кебек тоелды. Ичин пешырды. Тунын салмаенча гына ни булды дип янына утырды. Ул аның башын тотты. Син авырыйсың? Суык тидеме? Әйе, шулайдыр. Бу суыктан соң җәйге пальтодан йөреп кара. Анна акыртын гына сабырлана башлады. Ул көчләнеп кенә үзенә килде. Күзен ачты. Шәмсине күргәч, тагы бер үксеп китеп, еларга тотынды. Ләкин тиз генә туктады да, акыртын гына торды. Шәмси, "Я, ни булды? Сөйлә." Анна бик озак әллә ни әйтергә теләсә дә, тагын әйтә алмаенча, "Ни могу" дип үксеп егылды. Шәмсинең күңеленә саташмады микән дигән шөбһә төште. Ул киемнәрен салып, янына килеп утырды. "Эчәсең киләме? Ашыйсың киләме? Менә мин никадәр бүләк алып кайттым." Әкрен генә Аннаны тотып торгызды. Краннан үзе су алып килеп, салкын су белән Аннаны үзе юындырды. Анна тәмам кеше кебек булды. Ләкин аның йөзеннән куркумы, котышумы, әллә нинди ят бер сызык китмәде. Алмалар, виноградлар янына килеп утырткач, Шәмсинең тагын бер мәртәбә сорыйсы килде. Ләкин Аннаның кызганыч йөзен күргәч, тагын туктады.
Көңелендәге куркуны бетерер өчен тиз-тиз сөйләп чәй эчәргә тотынды. Анның су кулыннан сыйпады, кадерләде. Үзе чәй ясап бирде. Алманың асылын сайлап, аның алдына куйды. Менә ул чәйен күтәрде. Анны авыр иттереп сулады да, Шәмси, мин корсаклы диде. Үзе күзе битен яшырып, Шәмсинең итәгенә егылды. Шәмсинең бердән бөтен тәне катты. Йоткан чәе бугазына тыгылды. Бөтен әгъзаларыннан суыклы әчилле бер агым үтте. Кисәктән биләс-миләс булды да калды. Башы уйламады, фикре йөрмәде. Бүлмә караңгыландымы? Ул янында елый торган Аннаны күрмәде. Колагы саңгырыландымы? Аның кычкырып елаганын ишетмәде. Нәрсә? Анны, мин корсаклы диде. Әйе, ул корсаклы. Менә бераздан соң аның сары гына, йомшак кына бер баласы була. Юк, аныкы түгел, Аннаныкы. Аннаныкы түгел, юк, аныкы. Ул баланы чиркәү суында кыйындырып, Вася, Яша дип исем кушалармы? Ул бала, ягъни, ул Вася, ул Яша Шәмсинеке була. Шәмсинең баласы була. Шәмси үзе ничек әтисе угылы булса, бу да шулай. Шәмсинең угылы була. Ләкин Шәмсинең әтисе әти, бу шул сары урыс малаена баба була. Василий Шәмсиевич була. Шәмси үлсә ул да, ягъни, Шәмсигә дуга кылыр өчен чиркәүгә бара. Аның рухына шукына, аның кутылуы өчен шәм куя. Бердән шушыннан китим дигән уй туды. Кая? Чыннан да ул хәзер кая китә ала? Менә Анна сикереп торды. Ул тилергән кебек Шәмсигә килеп ябышты. Аның кулыннан тартып, "Тукта, тукта, син мине тыңла, тыңла" дип, һәр сүзенә яшь катыштырып, яшенә тыгла-тыгла сөйли башлады. "Син мине гаеплисең, беләм, ләкин миндә һич гаеп юк. Кымызда мин берни дә эшли алмадым. Кайтканда Самарда акушеркага бардым, бер ярдәм булмады. Монда кайткач, үз таныш акушеркама йөрдем. Берни дә булмый, бетә-бетә дип ышандырды. Төрле юлларда маташты. Ахырдан шөбһәгә төшеп, таныш докторына җибәрде. Ул өйдә булмады. Атна көттем, 2 атна көттем, кичә кайтты. Бүген менә 2 доктор җыелып карадылар. Мөмкин түгел, вакыты үткән, 5нче айлык диделәр. Аңлыйсыңмы? Мин һәммәсен кылдым, һәммәсенә разый булдым. Аякларына ятып ялындым. Бер төрле сүз үткәрә алмадым. Хәзер мин синнән бер нәрсә генә үтенәм. Син миңа юри иткән дип шөбһәләнмә. Теләсәң, бүген кит. Баланы үзем тәрбия итәм. Ләкин мине шул ышанмавыңнан коткар диде. Тагы муенына асылынып, еларга кириште. Шәмси әлбәттә ышанды. Тормышының шул факт алдында тез чүкте. Ләкин ике арага әллә нинди бер суыклык катнашты. Аннаның бәхетен урлаучы, аталыгын урлаучы, аны мәңгегә өйләндермәенчә, никахсыз калдыручы кебек иттереп күз алдына килеп басты. Аннаның да аналык күңелендә әллә нәрсә мыскыл ителде. Үзенең шул кадәр авыр хәлендә Шәмсидән иптәшлек, дуслык күрмәде. Юату, шатлану йөзе күрмәде. Аны да хурландырды, мыскылландырды. Аның күңеленә суыклык сипте. Җылыда беленми торган, кояшта әреми торган салкын бер боз очратты.
Эшеннән кайтканда хәзер Шәмси элгәре кебек ашыкмый башлады. Иптәшләре, дуслары белән бергә рәхәтләнеп барырга туры килсә, шатлана барды. Анда кичәнең ахырына кадәр калды. Уен-көлке арасында үз эченә үзе чумып, югалып торгаласа да, ашау-эчү мәҗлесләрендә ичте, көлде, сипте. Тәмам үзен-үзе онытып, элгәре Шәмси хәленә, дөньяга якты күз белән карый торган Шәмси хәленә керде. Ләкин әллә нишләп мәҗлесләр озайып китепме, яисә ишемлек азрак булып китепме, Шәмси вакытыннан иртә айныса, ул тәмам кара жут кебек булды. Салкын боз кебек мәҗлесне суытты. Берни сөйләмәенчә, көлмәенчә, уйнамаенча, бөтен мәҗлеснең өстенә авырлык сипте. Күңелсезлек, өметсезлек белән томалады. Аның шул гадәтен белеп алып, дус-ишләре аны күбрәк ишергә тырыштылар. Үз бәласын үзе белеп, Шәмси үзе дә тәмам исергәнчә, үзенең ичендәге әллә нинди кытыршылар тигезләнгәнчә, күңеленең бер кырыенда ябылып торган уй, анны бала мәсьәләләре ябылганча, зур кабып ишүчән булды. Тизрәк исереп, кәефле хәлгә килүчән булды. Күңелендә һаман аерылу дигән мәсьәлә бетмәде. Анны бирә торган тормыш күңеллекләреннән, тормыш матурлыкларыннан ваз кичте. Әйе, татар хатыны белән үз тормышын бүлешер өчен, барын югын бергә күрер, бергә татыр өчен, татар баласы булгач, татар гаиләсе ясап, татар балалары тудырыр, үстерер өчен үзенең шәхси кызыклыкларын корбан итте. Шәмси алай бөгелде, булай бөгелде, булай уйлады, тегеләй төшенде. Үзендә шул баланың хакын аяк астында таптарга көч тә, куәт тә таба алмады. Мәдрәсәдә алган тәрбиясеме, әллә ничә елдан бирле өйләнәм дип, татар кызына өйләнүне төшенүе, аның туйларына, төшләренә кадәр татар гадәте, татар йоласы буенча иттереп фараз итүеме, гаилә тормышы дигән хаятның фаслын бөтен ваклыкларына кадәр татар исенә буяп, татар төсенә бизәп уйлап килүеннәнме, шул Анна белән бергә торуны, шул ике арада балалар тудырып, бергә яшәүне гаилә тормышы дип карый алмады. Язга таба кояш карый башлагач, бер көнне Анна: "Шәмси, миңа хәзерләнергә вакыт җитә. Монда кеше өстендә авыр булачак. Шуның өчен мин фатир алырга карар бирдем. Кичкенә генә фатир таптым. Киләсе атнага шунда күчәм. Теләсәң, сиңа да бер бүлмә бар. Теләмәсәң, монда кал", диде. Шул сүзләрне әйткәндә, Аннаның күзеннән яшьләр мөлдерәде. "Нигә миңа башыннан ук сөйләмәдең? Миндә бит акча бар." Менә бер төнне Анна Шәмсине уятты. Ул җыерылган битләре, көзән җыерган куллары белән бөтен көчен, куәтен кычкырмаска сарыф итеп, фәлән урамда, фәлән йорттагы акушеркага бара кушты. Шәмси хезмәтче хатынны уятып, коты чыгып, акушеркага чапты. Ул акушерканың "Сезнең кирәгегез юк" диюенә шөбһәләнә, өйдән чыгып китте. Урамда озак кына йөргәннән соңында таң атмагач, төнге чәйханәгә кереп чәй içте. Күңеле аның белән дә басылмагач, тагын өйгә кереп чыкты. Хезмәтче хатынга бер ни булса, магазинга телефон белән сөйләшергә кушып югалды. Магазинга баргач, йөзе күзе белән телефон көтәргә тотынды. Сәгать 3-тә телефон булды. Һаман берни юк. 5-нче яртыда тагын телефон булды. Аны акушерка чакырды. "Хәле бик авыр. Доктор чакырыкмы?" Чакырыгыз. Кирәк булса, 2-не чакырыгыз." Ярты сәгатьтән телефон шалтырады. "Анна Васильевна сезне чакыра." Шәмси арбачыны кызулый өйгә кайтып керде. Үй тузган, әллә ни сугайып киткән.
Bütün бүлмәләргә әллә нинди дару исе, төче бер ис тулган. Борынны ярып керә торган бер ис тулган. Шәмсинең бүлмәсендә ак җилән кигән бер еврей докторы әллә ниләр язып маташа. Шәмси тиз генә киемнәрен салды. Ни хәл, доктор? Хәл начар, бик начар. Өмет бик аз. Менә хәзер үземнең иптәш докторыма хат язам. Операциясыз булмас. Хатыныгыз ничә яшендә? Шәмси аптырап калды. Чын, ничә яшендә икән? 26-да диде. Доктор, 26-да беренче бала тудыру бик авыр диде дә язуын дәвам итте. Йөзләренә, төсләренә ару чыккан, әллә нинди искә буялган акушерка килеп чыкты. Докторга әллә нинди латин сүз әйтте дә Шәмсигә сезне көтә, күп сөйләмәгез диде. Шәмси бүлмәгә керде. Караватка сузылып яткан Анна күзен күтәрде. Аның күзләре көя төшкән. Бите бер көн эчендә 2 еллык ябыккан, куллары дер-дер калтырый, тешләре шакый, акыртын гына тавыш белән кил диде. Шәмси барган сайын ис күбәйде. Барган сайын аның аяклары калтырады, күңеле курыкты, йөрәге кызганды, күз йомшады. Шәмси идәнгә утырды. Ул әкрен генә ни хәл диде. Анна җавап бирмәенчә, кулы белән акыртын гына аның башын сыйпады. Акыртын гына бармаклары белән башын шәпә-шәпә итте. Шәмси бармакларының йөрүен генә түгел, шуларның калтыравын да хис итте. Анна Шәмсигә бик озак карап торганнан соңында, Шәмси, мине гафу ит. Мин сине сөйдем диде. Үзе тынды. Шул сүз, әллә ничә мәртәбә ишетелгән сүз, пычак кебек үткем булып, Шәмсинең киемнәрен, тәнен кисеп, йөрәгенә үтеп керде. Мин үләм. Мин үлгәч, әнигә хат яз. Ул килер, аңарга бүтән нәрсәләрне бир, ә менә бу йөзекне үзең ки диде. Кулыннан акыртын гына салып, кашлы бер йөзек бирде. Шәмсинең күзенә яшь тыгылды. Тамагына әллә нәрсә аркылы килде. Күзеннән ага торган яшьләрен туктатыр өчен ул гафу ит мине, Анна. Мин соңгы вакытта сиңа катылык иттем. Анна җавап урынына кулы белән аның башын әкрен генә сыйпады. Йөзенә аз гына елмаю килде. Акушерка Шәмсинең артыннан төртте. Шәмси торып, Аннаның маңгайыннан үпте. Кулын кысты. Терел, Анна диде. Тагы әллә нишләп бетермәгән кебек булып китте дә, Аннаның селтәгән кулын алып, әкрен генә үпте. Аннаның күзендә тагы елмаю күк бер нәрсә күренде. Ул чыгып китәргә дә өлгермәде. Әче тавыш белән Анна кычкыра, көчләнә башлады. Шунда доктор, сезгә монда булудан файда юк. Безгә мишә итәрсез, чыгып китегез диде. Шәмсигә баскычта карт кына поп белән искрәк кенә киенгән диакон очрады. Кулларында әллә ниләр, инҗилләрме, тәрләрме күтәреп, алар Шәмсиләрнең ишекләре төбенә туктадылар. Әйе, Анна үлә. Шәмсинең баласыннан Анна үлә. Шәмсинең хатыны үлә. Аны теге дөнья озатырга, Шәмси баласын каршы алырга булар килделәр. Ул үзен үзе сизмәенчә
Кызулана шапты, качты. Шәмсигә кинәттән мөһим бер эш белән Төркстанга китәргә туры килгәнгә, ул анның тирилеп җитүендә, баланың яшәрлекме түгел микәнен дә белмәенчә сәфәргә чыкты. Эш күп, чуалчык булганга, ул шәһәрдән шәһәргә йөрде. Андагы базарлар белән танышты. Төркстандагы күчмә тормыш бик туйдыргангамы, әллә Төркстанда хатын-кызсыз тору, яшәү ялыктыргангамы, Шәмси чын күңеленнән Петербургны, аның мәдәни уңайлыкларын сагына башлады. Номерының начарлыгы, самавырның каралыгы, хезмәтченең тупаслыгы Аннаның мөлаимлеген, аның тәмдашларын күз алдына китереп бастырды. Ул чынлап та сагынды, чынлап та кайтасы килә башлады. Майның ахырында ул эшен бетереп кайтырга чыкты. Июнь башында гына өйдә булды. Аннаны күктән төшкән кебек каршы алды. Ирмәгән урынга утыртмады. Баллар кебек кадерләде, хөрмәтләде, сыйлады. Актык мәртәбәсе кебек сөйде. Шәмсине йомшак, матур, җылы, тулы тормыш белән каплап алды. Бер атна эчендә Шәмсине тагы башкорт кантоны кебек кадерләнергә, ялкауланырга өйрәтеп җиткерде. Бала да, теге сары башлы урыс баласы да Шәмсинең күңелен чиркандырмады. Ул һичбер сары түгел. Кап-кара башлы, түгәрәк изле булырга хәзерләнеп тора. Авыз бурны гына аныкы, анасыныкы. Югыйса килгән чагында бөтенләй Шәмсинең агасының баласы кебек булып китә. Шәмси акыртын гына аңарга өйрәнде. Акыртын гына уланы тота, сөя башлады. Бу җәендә Анна тагы үзгәрә төште. Ул тагы Шәмсигә якыная төштеме, Шәмсине сөя төштеме, ул бөтен көчен Шәмсине уңай итүгә бирде. Бөтен уен, бөтен тормышын Шәмси өчен генә бирде. Ләкин ул Шәмсинең ялгыз йөрүләрен яратмый башлады. Андый-мондый татар театры фәләне булдымы, мутлакан үзе дә барды. Әүвәлге кебек аерылып китмәде. Аның өйләнергә дигән сүзләренә кәйфе киткәнен яшермәде. Ул ике арадагы мөнәсәбәтне канунландырырга тиешлеге хакында Истанбулга барыпмы, монда башка төрле юл табыпмы, никах ясауны сөйли башлады. Шәмси һаман шул тормышны гаилә тормышым дип ышанмаса да, мәҗлесләрдә кызлар фәләннәр белән очрашса, өйләнү, сөю хакындагы сүзләрдән качты. Никах хакында мәсьәләләр ачылса, читкә китте. Шуны гына көткән кебек, Анна бәйрәм тугры килгәч, нигә сиңа кунаклар килми дип идәтте. Әллә кайдагы татар гаиләләренә барып, өйрәнеп, бәйрәм ашлары хәтерләде. Үзе бәйрәм шәкинеп, гаиттән соң Шәмси белән бергә кайта торган иптәшләрен юлда көтеп алып, өйгә алып керде. Вә һәммәсен тәбрикләп, үзен поляк мөселманы дип танытты. Икенче бәйрәмдә Шәмси кайтуына хәзрәтне чакырды. Шәрек кичәсенә барып, ачыктан-ачык Шәмсинең хатыны булып йөрде. Кешеләр белән танышты, сөйләште, гомуми эшләр хакында фикер йөртте. Икенче мәртәбә корсакка калгач, ул хәзер инде Шәмсигә әйтүне кирәк тә тапмады. Шәмси үзе белгәннән соңында гына, минем углы буласым килә. Углым синең төсле булыр иде диде дә сүзен тәмамлады. Ай үтте, көн үтте. Шәмсинең марҗа белән бергә торуы илгәре колактан колакка гайбәт иттереп кенә сөйләнде. Бара тора майданга чыгып, ачык иттереп сөйләнде. Мөхакәмә ителде. Кызганылды, бара тора өйрәнелде. Дус ишенең бик күп саны хатынлы иттереп танымады. Аны бер вакытта да хатын белән бергә мәҗлескә фәләнгә чакырмады. Яшьләр, иптәшләре әллә ничегәннән тартындылар, җәмгыять эшләренә чакырмый башладылар. Үзара була торган кичкенә мәҗлесләрдән калдыра башладылар.
Ул үзе дә шуны сизенеп, читкәрәк посты. Әллә нидән ялган кебек, әллә нәрсәсе күренмәсен дигән кебек, яшеренә төште. Җәмгыятьләргә бармады, халык күп очрый торган урыннардан качты. Икенче кызы тугач, тагы менә насыйп булса, диндә иркенлек булыр да, мөселман итәрмен, байырмын да Истанбулга барып, яздырып килермен, зурая башлагач, мөгаллим алып, мөселманча тәрбия итәрмен дип, күңелен юата килде. Ләкин күңеленең әллә кайбер җире шанып җитмәгәнгә, вә ярдәмчесе, киңәшчесе булмаганга, елап-елап намаз укучан, Алладан сораучан булды. Аннаның Шәмсигә мөнәсәбәте һаман искечә булды. Ул һаман аны кадерләде, һаман аның өчен яшәде. Ләкин аңарда да Шәмсинең китүеннәнме, югалуыннанмы курку бетмәде. Тормышының нигезенең тазалыгына иманы ныгымады. Һәр вакыт өмет белән өметсезлек арасында торып, аның күңелен көчсезлек, зәгыйфлек бер хис биләде. Ул да Шәмси күрмәгәндә чиркәүләргә бара, чукына башлады. Марҗаларның балаларны чукындырмасаң, Алла сакласын, фәлән тәре шәфәгать кылмас дигәннәренә ышанып бетмәсә дә, алар чабылсын әле дип, Шәмсигә әйтмәенчә, аларны чукындырды. Вә 7 ел бармаенча торган побына тәүбәгә барды. Балаларын зур бәйрәмнәрдә чиркәүләрдән калдырмый башлады. Кичләрен яткырганда үзе чукындырып яткыручан булды. Шәмси балаларны татарча сөйләтергә өйрәтер өчен, алар белән үзе татарча сөйләшмәкче булса да, гомеренең иң күп вакытын кибеттә үткәргәнгә бер нәтиҗә дә чыкмады. Балалар шул татарчадан әти-әнине белеп, агузе бисмилла әйтүдән узалмады. Ләкин Шәмси күңеле белән һаман шуларны мөселманча тәрбия итүеннән кайтмады. Истанбулга илтеп, мөселманча тәрбия итәм дигән уй белән үзен үзе юата килде. Менә бер көнне тиздән аңарга Мәскәүгә барырга туры килгәнгә, ул Яшелчә җимеш базарына кереп, алма, карбыз, кавын алды. Кызулана өенә кайтып килгәндә, әллә нигә күзе чиркәүгә таба төште. Аннан сирәк-сирәк кенә картлар, карчыклар, юан симез марҗалар, балалар чыгып килә иде. Бердән тәненнән әллә нинди суык йөгерде. Ул чиркәү ишеге төбендә ике кулына ике кызын тоткан Аннаны күрде. Ул үзе простой гына киенгән. Балаларның икесе дә шул арада гына тегелгән өр-яңа ак киемнәр, ак ленталы эшләпәләр кигәннәр, ак июклар өстенә кичкенә сары башмаклар. Шәмси бер карады, ышанмады. Икенче карады, ышанмады. Менә Анна кулын күтәреп, акрын гына чукына башлады. Аның артыннан балалар да чукына башладылар. Аларның кичкенә куллары бер күтәрелеп, бер төшерелеп һавада уйнады. Шәмсине бердән җим биләде. Ул баскан җиреннән сикереп төшеп, шул балаларны Аннаның кулыннан тартып алмакчы булды. Аны сугып егып, таптамакчы, измәкче булды. Әллә ни тотты, әллә ни тартты. Ул яшенә тыгылды. Аягы катты, тәнеңгенә түгел, күңелендә көзән җигерде. Әллә инде кешаны балалары чукынган җирдән куды. Зыр итеп борылды да китте. Кая барганын белмәенчә, ни эшләгәнен белмәенчә, карбызын, кавынын күтәреп китте. Петровский паркка барып чыкты, кызуланып, аны башыннан ахырына кадәр әйләнде. Ул үзен кая илтәргә белмичә пароходка утырды, ул туктагач аннан да төште. Тагы кавынын, карбызын күтәреп Невскә уйлап китте. Шул ук карбыз кавын белән кием салым мендәр фәлән алганындан унтып, Мәскәү поездына барып керде. Әйе, дөрес. Шулай булды.
Ул Аннаның ширкәүдән чыкканын күрде. Балаларын, үз балаларын чукындырып торганда чиратты. Шулай булырга тиеш иде. Шулай булды. Бертик яшьләр кыйлды. Йөрәге әрнеде, күңеле сыкрады. Гақлы хайранлыкта калды. Мәскәүгә килеп җитү белән озын иттереп Аннага хат язды. Күргәннәрнең һәммәсен сөйләде. Үзенең мәңгегә аерылачагын әйтеп, калган сберегательный билеты белән акчаларга кушты ва айлап та биреп торгада вәгъдә итте. Мәскәүдәге хуҗаларының эшләрен тамамлаганнан соңында аларга атасы үлә икән, өйгә кайтып киттем дип хат язып, авылына юнәлде. Юл буе үз-үзенә өйләнергә кирәк. Кайту белән өйләнергә. Шибәр генә бер галимәгәме, мулла кызынамы өйләнергә булып тиенләнде. Авылда ул иркенләп киткән кебек булды. Авыл мәчетенең җомгалардагы сасысы да аңарга мөкатдәс сыман тыелды. Авыл мулласының каткан чапан, майлы кулны сөртүдән ялтыраган читеге дә матур, урынлы кебек күренде. Ул зиратка йөрде. Әби бабаларына хәзрәттән Коръән укытты. Ерактагы Гайникамал Остазбикә чишмәсенә корбан чалып, тирсен хәзрәтләргә бирде. Әти-әнисенә өйләнергә кайттым дип сөендерде. Үзе күрше авылларның мулла кызлары мөгалимәләрен сораша башлады. Тегендә бит инде бетте. Инде өйләнергә үземчә торырга хакым бар. Үзен шул фикердә беркетү өчен ул хәзрәткә барып киңәш тә итте. Аның фатихасын да алды. Әнисен Худайга тапшырып, күрше авыл мулла кызын сорарга да җибәрде. Үзеп җавап бирелмәгәнгә, көтәргә, бераз сабыр итәргә туры килде. Әллә нигә ишеп поша башлады. Абзыйсының хатынының пычраклыгы җирәндерде. Моңарга сала торган түшәкнең бала исе төн буйлары үзенә йокы бирмәде. Ашлары тәмсез булды, әти-әнисенең сөйләгәне мәгънәсез булды. Абзыйсы белән җиңгәсенең орышулары, берсенә берсе ямьсез сүзләр белән кычкырышулары ялыктырды. Аңарда юксыну башланды. Әллә нәрсә җитмәү хисе көннән-көн артты. Ул менә өйләнмәгәнгә, менә мулла кызын ала, туй итә, бик һәйбәтләп торып китә. Ләкин ни өчен ул һәрвакыт мулла кызын Анна кебек иттереп уйлады? Аңарга мөгалимәләрен Аннага иткән кебек итәртисле булды. Юк. Анна инде ул унутты, бөтенләй унутты, аерылды, тәмам аерылды. Балаларга ашарга бирәчәк, ләкин бергә торырга бетте инде. Менә бер көнне староста килде. Менә монда сезгә кагаз бар. Волстан бир диделәр, кул куеп алдым. Шәмси зур гына пакетны кулына алды. Адрес Анна кулы белән язылган иде. Ачкач та открыткада Анна ике ягында ике кыз белән төшкән рәсем. Әйе, алар. Кара, кызлары нинди матур, күзләре, йөзләре икесенеке бер төсле. Абзый кызны ашаганнар. Ләкин булар пөхтәләр, нәзекләр, киемнәре нинди күңелле. Анна үзе әллә нигә шатланып елмаеп тора. Аның елмайган күзләре Шәмсигә карап тора. Аз гына да ачуы килү юк. Ул хатны укырга тотынды. Йомшак сүзләр, йомшак җөмлә улары белән ул акыртын гына Аннаның психологиясенә кирип китте. Әйе, ул балаларны чиркәүгә алып барган иде. Ләкин ул фотографиягә барганда үзенең әнисенең туган көне туры килгәнгә генә кергән иде. Балалар бик сагына, һәр ашта чәйдә әти дип көтеп тора. Сорасы бик узак ашамый. Әнисе елаганны күрсә, әллә нәрсә сизенеп елый. Киемче
яңа киемнәрен китерде. Нишлим? Җибәримме? Кайтуыңны көтсенме? Бер үпкә, бер шелтә юк. Углым, сөенче, муллалар биргә разый ди. Үзе Шәмсетдин килсен әле. Үзе белән күрешеп, сөйләшик дип әйтәләр ди. Нәрсәне сөйләшәләр? Әйе, ул бит яучы җибәргән иде. Ул бит инде Аннаны ташлады. Ул тәмам егет булып яңадан өйләнә. Юк, яңадан түгел, беренче өйләнә. Кыңгыраулар тагып, туй төсем ясап өйләнә. Өйләнә. Барга кирәк, барга. Кайчангасың барасыз, углым? Иртәгәдән аргамы, аннан аргамы? Барыбыз. Балаларның төсләре, йөзләре Шәмсине ташламады. Аннаның көлеп карап торуы һаман күз алдыннан китмәде. Зиyaratка барып килде, Коръән укыды, күңеле басылмады. Кич белән йокыга китә алмаенча йөдәде. Төшендә балаларны, Аннаны күреп алҗып чыкты. Иләдән соң Волстан тагы хат килде. Сара авырый, өйдән чыкмый. Бик ябыкты. Мин әти кайткач тирләм дип ята. Үзем исән, кайчан кайтасың? Башы тагы чуалды. Балаларны күрәсе, бергә утырасы килгәнгә еш карточканы чыгарып карады. Углым, иртәгәдән калмаенча барырга кирәк. Муллалар көтәләр. Көтәләр. Тегендан балалар көтә, монда муллалар көтә. Менә йокыга китте. Шунда Анна, балалар, шулар арасында шәлгә бөркәнгән бер хатын. Бер мөгаллимәме, бер туташмы? Булар кем балалары? Булар туташ. Минеке, әйе минеке. Менә син дә минеке. Шәмси икесен дә ярата имеш. Маңгайына басып, пси баласы сикереп мич башына менде. Шәмси кытышып уянып китте. Сизәр-сизмәс Анна дип куйды. Үзенең дә күзе шар кебек ачылды. Аннаны күрәсе килү. Сызланып күрәсе килү башланды. Син соң, әфәндем, ничек иттереп бер хатынны сөйгәндә, һичбер белмәгән, сөймәгән, сөю ихтималың булмаган хатынны алмакчы буласың? Юк, мин үземне коткарыр өчен, татар гаиләсе ясар өчен дигән кебек булды. Күңеле шанмады, йөрәге карар тапмады. Күзен йомды, тагы балалар, тагы Анна. Әнисенең сумсалары да уңган. Углым, барып кил, аннары туй итәрбез. Шәмси әтисенең җиккән атына бер сүз әйтмәенчә утырды. Абзыйсының 14 яшьлек малаен ат башына алды. Китте. Авылга барып җиткәндә тагы бер мәртәбә карточканы чыгарып карады. Авылга керделәр. Шәмси икеләнеп килсә дә, муллалар янына җитә төшкәч, үтеп кит дип энесенә әмер бирде. Ул аптырап калганга, муллаларга кермә, үтеп кит диде. Муллаларга карамаенча гына авылдан чыкты. Сәгатенә карап, станцияга таба кызуларга тотынды. Анда барып җиткәч, әнисенең мулла хатынына кодагыйлык бүләге дигән сумсалары белән урыска кереп чәй ичте дә, поезд килә башлагач, энесенә менә кәләпүш алырсың дип акча бирде дә, үзе поездга утырып Петербургка китте.
Анда аны бер ни булмаган кебек Анны каршы алды. Тагы аның тормышын тулырак иттерергә бөтен көчен сарыф итте. Өченчегә авыру барлыгын әйткәндә, монысы угыл була инде. Төшемдә күрдем диде. Чыннан да угыл булса ярар иде инде. Аннары өчесен дә Истанбулга бергә илтеп, мөселман тәрбиясе бирдер идем. Әле бит диндә дә хөррият була диләр. Көн үтте, ел үтте, угыл да булды, кыз да булды. Ул һаман диндә иркенлек көтте. Ул һаман бай төшкәч Истанбулга илтеп, мөселман тәрбиясе бирүне теләде. Әйе, ул мутлакан Истанбулга илтә. Хөррият диниядә бит тиз булыр. Алар үскәләгәнчә. Булыр. Сез Гаяз Исхакыйның «Ул әле өйләнмәгән иде» дигән әсәрен тыңладыгыз. Аны Россиянең халык артисты Әсәр Шакир укыды. Тапшырның режиссеры Әлфия Гыйләҗи, тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина, мөхәррире Рөстәм Акъегет.